Күптән түгел генә Татарстан китап нәшриятында «Һәркемнең үз догасы» дигән китап басылып чыкты. Аның авторы мин фәкыйрегез Галимҗан Гыйльманов булам. Бу җыентык минем 60 яшьлек юбилеем уңае белән дөнья күрде. Шуңа күрә ул гадәти җыентык булырга тиеш түгел иде. Бик ныклап әзерләнгән, уйланып тупланган җыентык булды ул. Һәркемнең үз догасы. Ничек аңларга бу исемне? Минемчә, һәркемнең үз догасы булырга тиеш. Үз күңел хисләре, үз уйлары, үз максаты, үз иҗаты, үз образлары, әлбәттә инде үз мәхәббәте, үз сагышы һәм үз язмышы. Менә шул мәгънәдә куелган исем бу. Һәркемнең үз догасы. Ә инде шагыйрәне әйтсәк, һәр язучының үз догасы бар. Аның һәр шигыре, аның һәр әсәре, хикәясе, новелласы дуга кебек языла, дуга кебек укыла һәм дуга кебек кешенең, укучының күңеленә барып ирешә, аны дулкынландыра, тәрбияли, сабак бирә. Менә шушы максаттан төзеп чыгарылган җыентык бу. Анда берничә төрле жанр урнаштырылды. Әйтик, менә беренче китапны башлап җибәрүче жанр ул новеллалар. Хикәя новеллалар. Минем иң яраткан жанрларымның берсе ул. Новеллада тормышның иң кискен вакыйгалары сурәтләнә. Көтелмәгәнчә һәм ниндидер бер язмыш кискенлегендә тәмамланган вакыйга сурәтләнә. Менә мин шушындай бурылышларны, язмыш бурылышларын яратам инде. Иң яраткан новеллаларны, хикәяләрне урнаштырдым. Укучыга бик шар, укучының күңеленә барып ирешер дип уйлыйм. Ә инде икенче бүлектә әдәби парчалар, нәсерләр, эсселар, әдәби этюдлар һәм менә шушындай ваграк жанрлы әсәрләр урнаштырылды. Анда инде минем тормышны күзәтүләрем, язмыш мәсьәләләре, образ, фикерләр чагылыш тапкан. Өченче бүлегендә минем үземнең күңелемнән саркып чыккан канатлы сүзләр, фразеологизмнар, максимнар, менә шундый кичкенә генә бер җөмләлек гыйбрәтле әсәрләр. Алар да берничә мең тәшкил итә. Чөнки инде 60 яшьтә кешенең шактый тормыш итеп үткән була, шактый уйлар уйланган, эшләр эшләнгән. Менә шунда кешенең фәлсәфи фикерләре туа, тормышка мөнәсәбәте, тормыштан сабак алу моментлары, менә шушы тормыш гыйбрәтен һәм тормыш үрнәген аерым кичкенә генә детальләрдә, җөмләләрдә, фразеологизмнарда кыска гына әйтеп бирергә тырыштым. Шуңа укучыга шулай ук бу жанрым минем кызык тоелыр, чөнки монда инде минем фәлсәфи байлыгым, күңел байлыгым, зиһен байлыгым чагылыш табарга тиеш. Менә шундый матур китап тәкъдим итәбез укучыга. Татарстан китап нәшриятының планы буенча махсус чыгарылды һәм минем ул үзенчәлекле иҗат җимешем булып тора. Рәхим итегез, укыгыз. Мин бу китабым белән яңа укучыларны табырмын дип уйлыйм. Ә инде миңа таныш укучыларым тагын бер мәртәбә минем иҗатым белән очрашып сөенер дип уйлыйм. Рәхим итегез. Әнием җырчы. Әнкәйнең бер качан да сәхнәгә чыгып җырлаганы юк. Әмма без аның җырчы икәнен беләбез. Әнкәй икмәк пешергәндә җырлый. Ул мичтән гәрәбәдәй янып пешкән сырлы-сырлы икмәк алганда ишетелер-ишетелмәс кенә моңлы җырын суза. Юк, моңлы гына да түгел ул көй. Ничектер күңелләрне җилкендерә, йөрәкләрне дәртләндерә торган өмет җыры иде. Әнкәй тагын сөт ояртканда җырлый. Бераз уеп китеп, карашларын еракларга, өмет хыялларына төбәп, сепарат сабын салмак кына әйләндерә. Аппак тамчылар чиләктән чәчрәп китеп, ялгыш кына аның кара кушкыл йөзенә, кулларына килеп куналар. Кайчакларда мин аның чал чәчләре дә шул сөт аклыгыннан түгел микән дип уйлый идем. Шулай да әнкәй иң яраткан җырын бала тибрәткәндә җырлыйдыр мөгаен. Әле дә хәтеремдә, көпчек энекәшебезне бишеккә сала да, тирәннән, күңеленең иң ерак почмакларыннан бер моңлы көй табып,
акрын салмак кына җыр башлый иде. Инде энекәшебез йоклап киткәч тә, әнкәй озаклап моңланып утыра. Әйтерсең лә бишектәге бала аны җыр, моң дөньясына алып керә торган бер ишек кенә. Ә җыр иң мөһиме. Әнкәй бәхетле чагында җырлый. Өстәлендә икмәк, май мул булса, янында сәламәт, матур эшчән балалар утырса, аннан да бәхетле кеше юк инде. Бүген тынып бетеп абый килеп керде. Күрше егетеннән хат алган. Безнең яктан җыр ишетелми башлаган. Әнкәй җыры. Авылга кайтып килергә кирәк.